Эх, бар иде яшьчаклар, кесә тулы борчаклар дип җырлыйлар иде безнең әбиләребез. Дуслар, мин дә менә бүген сезнең каршыгызга шушы борчаклар белән чыктым әле. Бүгенге көндә бит инде безнең бик күп кенә ханымнарыбыз дөрес туклану белән мавыгалар. ПП дип әйтәләр инде, татарча әйтсәк, ул ДТ була. Шушы дөрес туклану рационында борчакның да үз урыны бар. Бу урынны табу өчен без халкыбызның туклану системасына мөрәҗәгать иттек. Белгәнегезчә, борчак бул аксым. ДТда белгәнебезчә углеводлар куллану бик шикле. Димәк, бүген без игътибарыбызны борчакка, куырылган борчакка бирәбез. Бүтән борчак алынырга тиеш. Ярты стакан борчакны кичтән без суга салып бүрттерергә куйдык менә шушылай. Һәм ул борчагыбыз безнең менә шушылай иттереп бүртте. Бу бүрттерелгән борчагыбызны без кызган табага салып куырабыз. Башта менә шушылай кызган табага әз генә тәм өчен генә сары май салып калабыз. Һәм шуңа салабыз үзебезнең бүрттерелгән борчагыбызны. Менә безнең борчакларыбыз шушылай бер каядыр 7-8 минуттан шулай әзер булды, матур булып, алар куырылдылар. Ничек кулланабыз дигән вакытта, бу борчакларны камымлык урынына кулланырга мөмкин. Хәтта дуслар әйтер идек, татар ядкәрләрен караган вакытта алдыгызга куеп, рәхәтләнеп, бу борчакны ашарга мөмкин.